рәхәт итеп кенә белсәк. Яманлыкка вакытында кенә белсәк, яшәү ярый бу дөньяда. Ата-улны, ана кызына бергән чакта, матур уйлар безнең белә йөргән чакта, яшәү ярый бу дөньяда. Кич җитеп, авыл иләре утлар алса, яшьләр картлардан тапкыр сүзләр ота алса, яшәү ярый бу дөньяда. Картларның тезен җылытса оныклары, аларның бит бу иң татлы минутлары. Яшәү ярый бу дөньяда. Яшәү ярый